Ошо көндәрдә Күгәрсен районының ил китмәле матур, гүзәл табигатьле Дауыт Кайык авылында туып үсеп, хәзерге көндә Көйргәде районының Гермалаевка касабаһында яшәүче кадерле кешебез, әсәебез Тимербаева Минера Зәйнетдин кызының күркәм гомер байрамы. Кадерле кешебез алтын көз айының тәүге көндәрендә дөньяга аваз сала. 1 сентябрь көндә әсәебезгә 60 яшь тула. Уларның атайыбыз Рәүдәт Һидият улы менән кулга-кул тотынышып, бергә яшәүләренә лә быел 40 ел. 2 балага гомер биреп, олы тормыш юлына бастырды улар. Без инде хәзер үзебезнең пар канаттарыбызны табып, үз тормышыбызны үзебез көтәбез. 4 ияне өчен алыштыргыһыз олатай өләсәй улар. Безгә балаларына югары белем алырга ла ярдәм итүче атайыбыз, әсәебез булды. Уларга ысын йөрәктән зур рәхмәт. Аллага шөкер. Ата-әсәең исән имен булып, авыз тултырып, атай, әсәй дип әйтүе без балалар өчен олы бәхет түгелмени? Атайыбыз хаклы ялга сыккансы милиция хезмәткәре булып хезмәт итә, әсәебез гомере буена Күмертау калаһының туп диспансер бүлегендә шәфкать туташы булып эшләп хаклы ялга сыкты. Ошо эшләү дәверендә ул үзен һәр вакыт өлге итеп күрһәтә белде. Уны бергә эшләгән хезмәттәшләре лә, авырулар да, итәкчеләре лә ихтирам итте. Тугандар, авылдашлары өчен ул алыштыргыһыз доктор булды. Эшләгән хезмәте өчен бик күп тапкыр алдынгы медицина хезмәткәре почет грамоталары, бүләктәр алды. Безнең кадерлебез, байрамың менән котлап, һиңә йөрәк түреннән сыккан иң изге теләктәребезне yetkерәбез. Күңел күгең аяз, эшләгән эшләрең уңышлы, бәхетең тулы булһын. Һин булганда без бәхетле, көндәребез тулы, әсәебез. Гаиләбездә һин өлгеле, үрнәк хуҗабикә, ышанычлы тормыш иптәше. Аллаһ Тәгалә үзеңә озын гомер, ныклы һаулык, рухи сәламәтлек, ян тыныслыгы, шатлыктарның мөлдерәмә тулыһын насип итһен. Балаларыңның изгелеген, игелеген, якындарыңның кадер-хөрмәтен тоеп, шатлык куанычларга төренеп, матур, озын, хәерле гомер кисерергә язһын, әсәебез безнең. Безнең өчен мәңге кадерле һин. Ходай кушһын бергә яшәргә. Йер йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны йөрдә һин генә. Куанычлар шишмә булып акһын, күтәренке булһын күңелең, именлектә безнең менән бергә үтһен гөрләп һинең гомерең. Хөрмәтле Минера Зәйнетдин кызы, улдарыгыз Ринат, Радик, килендәрегез Альбина, Дания, ияндәрегез Денислам, Азамат, Самир һәм ияндәрегез Азалия ебәргән тәбрикләү сәламен моңлы йырга кушып тапшырабыз. Һәм үз сиратыбызда һеҙгә ныҡлы һаулык, күңел көрлөгө, өмөтлө киләсәк теләп ҡалабыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Шатлыҡларың торған, онотолор, борчоуларың булған, җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнаҡына итеп үткәреп. Әниемнең туған көнө бүген, ярар инде әни йылама. Онотмадым ничек иде Yılmayavır sağlama. Әниемнең туған көне бүген, ярар инде әни йылама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр йылмаявыр сağlama. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син былай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни йылама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр йылмаявыр сылама. Әниемнең туган көне
yılmaya bir sallama. Күчтәнәчләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде sallama. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, я бер елмая бер сallama. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, я бер елмая бер сallama. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, я бер елмая бер sallama. Unutmadım nичек иде буны дим,